Aç kişiге aş gerek, tuk kişiге boş gerek. Selam dostlar, TMTV telekanalında Təmli Kreş tapşırığı hem bizde konakta bugün big başlı, king eruditseli, kıyı tilli, gurur rəvişdə Tatar jurnalisti degan ismin yırtıcı iki şəxs. Bizning gazet gazetası uyuşturucusu, bosh muharriri İlfat Aboy Fayz Rahmanov hem Matbuat.ru saytın uyuşturucusu şulay yok. Onun yetakçisi, onun neşelnigi Daniel Safarov. Selam İlfat Aboy. Selam Daniel. Aboy. Ya nerse bilen kildigiz? Kursatigiz. Nindi bulaklar? Гадәттә безгә бүләкләр алып йөр. Билетта беренче килгән кешеләр менә. Тапшыруга беренче киләр. О, булат, шундый бүләк алып килдек дип. Сез ошап калдыгыз кебек. Чыгарыгыз бүләкләрегезне. Көтәм бит инде. Тапшыру ахырында түгел. Илфат абый, әйдә, сезләр. Мында җырчы булсам, үзем дискымны килгән булыр идем. Әлбәттә, афиша, календарь. Афишаларымны и автографлар белән сезгә биргән булыр идем. Шулай эшлиләр. Кичкенә кичине мин. Менә шуңа күрә үземнең гәҗитемне алып килдем. О, булган инде бу тәфкә. Һәм бу Сез миңа балык тирәбезме? Хәзер зыян гәҗит бу гади гәҗит түгел, аның ул гәҗит өстенә куярга әйбер кирәк. Менә. Бал. Син әүлия белә, күрәзәче куян белдең. Мондый савытта балгана була, мин кичкенә чактан шул мультфильмны карап Менә ашып кара әле. Аю һәр вакытта шундый. Аю да бар икән бит. Бу бакча акча балы түгел. Акча паткан әле. Так. О, dostlar, min sirma aytayım. Qarar indi bala. Şey hesap getiririz bizim kardeşim. Үзебезнең бал. Мин авылда умарталар, посредине 4 ел. Шулай менә. Балашакта умарталар бар, шуннан менә үзебезнең бал, акча балы түгел, үзебезнең. Ну, бал янына тагын нәрсә кирәк? Bal yanına şey. Biz Tatar halkı şey içerisinde 30 gradusda da Самовар алып килдем. 30 gradus ısıda da 30 gradus halkı. Анысы да сюрприз белән. Daniel bilmeyim, indi bilmeyim. Nindi bir gün alıp gelip İçində сюрприз бар. Şey. Gittim bit. İlfat abi, гадәттә bu ibirlər bitən sizə bunda muzeydə qalırğa tiyəş, lakin bugün bu qagidədən şirkət taypılış bulurmu gayr? Şeyin balon ашыгысың. İlfat abi, 5 bal sizə bunda 5 bal. Bugünkü tapşırığı üçün bilmem Daniel'in işi. Dərgənə uzdurursan ikən İlfat abinin бүләкләрен. İlfat abi, min üzümlə. Bunday бүләкләр arası Yakuboviç gibi qısıtla başlarım tügü. Bıyıqqına jitmey. Eyvət, Daniel ayda. Şaqqаттыр инде безне хәзер. Минем умарталарым юк, шуңа күрә балдап килә алмадым. Шундый кичкенә генә бүләгем бар. Безнең логотиплар белән, шундый сәгать, Кулшариф, Кремль сезнең һәр вакытта да шулай. Daniel Мыцыда шәп. Музеегызда торсын. Шәп бүләк. Плюс 5. Плюс 5 короле татпресса matbuat.ru. Кирегез укыгыз. Бөтен матбугат бер сайтта. Бер сайтта. Бик дөрес. Yüz рәхмәт бүләкләрегез өчен. Инде тәмле көрәшебезне башлыйбыз. Тапшырыбызны башлар алдыннан аның шартларын да аңлатырга кирәктер. Бирелгән әлеге яшелчәләрдән, иттән, сырдан дип әйтик, әле күреп торам бераз гына татлы ананас та бар икән. Сезгә аерым бер вакыт эчендә нидер ризыклар әзерләргә кирәк. Берәр кайнар ризык һәм берәр төрле салат. Я нәрсә әзерли аласыз, әзерли беләсезме хәммә менә. Данил, я бу юлы синнән башлыйбыз. Мин инде шүлмәкләрдә ит һәм бәрәңге шүлмәкләре эшләргә дип торам. Бу теге бик оригиналь шаккаткыч әйбер булмаса да, шулар бик тәмле әйбер, шулай бит. Һәм аны бераз гына татарчалатып җибәрергә дә исәбем бар. Чөнки менә тапшыруларыгызны караган идем, итләрегез бик майсыз, анда аз гына май булса әйбәт бит инде татарчалатыр өчен. Шуңа күрә үрдәк. Шуңа күрә алдан ук хәстәрләнеп менә шундый кичкенә генә газ алып килгән. Сезнең бәйге шартларыннан аз гына читкә китеп, менә шундый бер бутта алып килдем әле. Әйбәт, бу каз буты бит инде. Яхшы. Чөнки каз бит инде аңа тәм бирәчәк. Үзенчә, салат инде минем мөгаен аталар җәйне сагынып дигән. Җәйне сагынып. Бу инде аңламыйча кыяр помидорлы салат.
Илфат абай, сен инде хәзер паспорт алып килгән булсаң, аны чыгарга хакың юк. Юк шул, юк. Җәйне озатып дигән, сарып дигән сатлар ясый алмыйсың бу. Белмим шул, белмим. Монда бу продуктларны җыючы кеше базарда не күргән, шуны алган кебек. Мин монда башым әйләнеп бетте, нәрсә эшләргә белмим. Мин инде мин үзем китаплардан укып, әйбер пешерә белмим. Белмим. Үзеңнең Әйе. тыймак хиссен Әйе. Шуңа күрә менә ит белән менә баллырак булыр инде әлбәттә борыш, ананас белән нәрсәдер майтарып карарга телим. Салкын әйбергә, гарнирга менә фасоль, салкын әйбергә ни булыр? Ни? Баклажан. Баклажан. Инде вакытым калса, аны бәрәңгә дә әрәм булмасын дип, бәрәңгәне дә бик җиңел генә бер майтарып алам. Рецепт буенча майтар. Әйе. Майтарып алдым әле дигән рецептлар булачак Илфат абай Фәйзрахмановтан. Инде мин сезгә уңышлар теләп калам. Уңышлар телим, җиңсезганыкмы, сызганмыйчамы, эшегезне башласагыз да була. Сезгә ярдәмгә киләчәк. Бүген безнең тапшырубызның спонсоры, генераль спонсоры Кукмара металл савыт заводы Ашык акционерлык җәмгыятеннән әлеге искиткеч шәп сыйфатлы табалар. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт саба. Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча савыт сабаны сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Һәм игътибар итегез, һәр төрле Кукмара савыт сабаларын, табаларын, кәчтүрләрен алганда аның астына тибенә карагыз. Яме анда шундый уелып язылган фирменный Кукмара логотипы булырга тиеш. Илфат абай, Данил күрдеңме? Mana шундый әйбәт табаларны алыгыз, сезгә кыздырырга, пешерергә кирәк булсалар, бүген ярдәмгә киләчәк. Безнең өйдә барысы да Кукмара табалар. Менә алтын сүзләр истә калдырыгыз. Пышакларыгыз субханалла. Пышакларыбыз әйбәт, Аллага шөкер. Син Данил хәзер аңлат, син монда өлешләргә кисеп ишетәсең итне. Мин бу өлешләргә итне өлешләргә кисеп, минем исәп буларны хәзер аз гына тукмаклап алырга яме. Тапалап диләрендә кемне кыйнап дип кыйнап әйе, татарда сүзләр бик күп. Һәм шулай итеп бераз гына йомшатырга. Әйе, һәм алга таба турап инде шүлмәкләргә салырга. Синең эшең әллә ни катлаулы түгел бүген. Илфат абый. Менә башта итне корытып алырга кирәк. Чөнки мин үзем дә бик теге чыпырдап торган әйберләрне яратмыйм. Әйе. Ну, менә аннан соң инде мин аны суган белән табага салып кыздырачакмын. Илфат абый, син менә мин рецептлар, китаплар буенча бик пешермим дисең, әйме? Әйе. Үземнең эшкә тыймлык сәтәгәне пешерәм дип. Бу мен еш пешерәсезме? Ой, беләсеңме, Булат, минем пешерә белмәгән әйберем юк. Мәсәлән, менә бик яхшы, бик оста, бик килеп чыга торган әйбер, менә бөтен нәрсәләр дип гаилә сорап ала торган. Нәрсәләр дип сорамыйсың соң? Мин пешмәк, бәлеш, кыстыбый пешерә белмим. Мин пешерә белмәгән әйбер юк димиш. Нәрсә пешерә белмисең? Шуңа күрә мин дөрес әйткәндә без бик ишле гаиләдә үстек. 6 балалы гаиләдә кемдер белми, 6 малай. 6 малай. Төпшеге Әти бик иртә мин кичкенә вакытта ук үлеп китте. Әни 42 яшьтә тол калды. Хәзер менә шул шуңа күрә бөтен эшендә башкарып. Хатын-кыз эше, ирләр эше безнең өйдә аерма юк иде. Шуңа күрә мин аермыйм аларны. Хәзер дә шулаймы? Бөтенесен пешерергә туры килде. Хәзер дә ярдәм итәсезме тормыш иптәшегезгә? Аксу бүлмәсендә. Юк, менә мине хатын җитәме? Хатын нигә Данил минемчә кухнядан чыкмый. Нигә? Минем хатын басымчак итә, кухняга кертми. Хатын басымчак кертмисезме? Чөнки беләсеңме, мин шалтыратам аңа, мин кайтып киләм, ашарга әзерме дип. Шунда әзер булмаса миңа уже чыгып китәргә. Сез хәзер икегездә бер команда буенча бу итне тапалый башлыйсызлар бит? Әйе. Старт дип кышкырды. Әйе, Шу көчтән тапсак. бар, күпешә. 1, 2, 3 әйдә. Әйе. Журналистикага дигәндә ул зур, киң, бөтен тормышта һәр төрле катламны ала торган өлкә бит инде ул. Мин дигән шул медицина саласында журналистика кирәк, бөтен җирдә менә. Һәр яктан яктыртасыз тормышны. Гомумән сез хәзерге вакытта дип әйтик, безнең республикабызда ниндидер фикерне, халыкта фикер булдыручылар бит. Чөнки Илфат абый, сезнең ничә мең тиражлы газета бар. Данилның матбугат ру сайты. Шул әле сезнең газета чыккан язмалар да анда да пайда булырга мөмкин бит әле ул. Шулай бит? Әйе. Зур җаваплылык тоясызмы сез? Үзегезгә тәнкыйть күзеннән карыйсызмы? Һәрдаим үзегезне каядыр ниндидер бар бит тикшерүче органнар. Үзегезне шайтып тәк, менә бер ел узды, бу ел нәрсә эшләдем мин? Нәрсәне ялгыш китте, монсы булай булды, монсы бай дип тәнкыйтьтә бәяләп торасызмы үзегезне? Әлбәттә, җәмгыятьтәге һәр төрле
kataklizmler, özgərişlər, çoğalışlar barısı da jurnalistler gayet edip sanırım. Benim maksadım yaza başlagança bunu ne için yazam? Mena şov nedir diye məğnəsiz populyarlıq gerekmeyi. Bir günlük, iş günlük. Әйе. Мәгънәсе булыр тиеш. Менә теге мин укытучы кеше бит. Укытучы булган кеше. Менә шул дәрес планы яза бит. Максат, дәресне максаты, планы. Минем һәр нәрсәне телевидениедә эшләгән елларында да һәр тапшыруның аның кыры, буш сүз булырга тиеш түгел дигән максат белән куеп эшлим. Чөнки журналистның сүзе бик көчле аны. Шул чынлапта сезнең кулда нинди көчле инструмент Данил. Синең нинди тикшерүче органнар бар. Синең үзеңдән кала. Иң беренче тикшерүче орган инде ул укучылар, шул сайтның укучылар. Алар һәрдаим ниндидер. Хәзерге вакытта синең сайтыңа менә көндәлек посещение бит, кичә-кичә. Уникаль. Көн дәвамында уникаль күрүчеләр саны, мәсәлән, матбугат.ру сайтында 5000 ярым кеше керә, бер тәүлегенә 120 000 тапкыр ачып карыйлар сайтны. Менә сиңа вәт. Шулай ук әле безнең аннан башка Татпресса дигән сайтыбыз да бар. Матбугат.руның ансаның матбугат.руның русча аналогы дип әйтергә була инде. Син бергә әйттеңме сингалар? Юк, берсен генә. Татпрессаны кытагында күбрәк. Шуңа күрә ул яктан Аллага шөкер теге уңышлы барабыз инде. Статистика буенча. Театрдан сайтына битендә күпләр әйтә, ул интернет сайт белән акча эшләп булган аңлашыла. Газетаның подпискасы бар име? Кеше анда газеткә языла. Шулай бит анда кадр индер акча килә, ә монда сайтта менә сайттан акча эшләү. Син инде безнең татарларда беренче шул сайт ярдәмендә акча эшләүче кеше дип әйтергә була. Бу мин син белмим күп акча эшләгәне, мин булай фаразлыйм гына. Ну, сайтлар үз-үзләрен аклый дип әйтергә була инде. Берсе дә теге дәүләттән дә акча алмый, теге ниндидер югалтулар белән дә бармый, бер 8 елга якын уже нашлай эшләп килә үзеннән. Һәм әле алганлар түгел, Данил әле үзе иләтә дә сайт ярдәмендә акча эшләүне, яисә сайт продвижение дип әйтикме? Промоушен. Булат монда шырпы бармы? Шырпымы? Газ кабызырга. Менә бу тапсырып җибәрсәм кабылып китәргә мөмкин. Сезнең игездә үзегезнең газ плитәсеме? Юк, шушындый. Шундый юкмы? Әйе. Яратасыңмы моны? Кайсы якынрак? Газ плитәсе узаккарак шыдый. Менә моны алып куйган идек сенсорныйда. Инде кайбер ул өлешләре эшләми. Безнеке эшли. Сезнеке яңадыр әле. Безгә килегез пешерергә. Обязательно. Безнеке Сез безнеке чакырыгыз. Без ну пешерергә түгел, ашларга чакырабыз. Яхшы, ну шул табар халыкка кызык бит инде, кызык әйбер. Акча китерәме дигәннән газетта, беренә газет белән эшләп буламы? Син әле бармы безнең газеттан калатандыр? Бар. Газетлар, проектлар. Ике кичкенә газетабыз бар. Алар дүртәү иде кызганча каршы тегеләре ябарга туры килде. Теге бик каты зыянга килде дә. Әйе, менә аннан соң менә теге роман газетасы мәгърәп дигән теге ниләр безнең укучыларыбыз арасында барысы да иҗатчылар. Безнең газетның төп язучылары журналистлар гына түгел, укучылар, безнең илләр авторлар. Үзләре җибәрәләр. Үзләре хикәяләрен язалар. Ул безнең газеткә янасымагандыктан без Мөнәсирләр газеты исемле хикәяләрдән укучыларыбыз иҗат иткән хикәяләрдән торган, повестьләрдән торган шушындый газета булдырдык. Бик популяр, халык үзе язгач, үзе языла инде ул газета. Үзе языла, үзе укый һәм икенчесе шифалы газет. Ансы инде минем менә шушы şeyler, bilen şeyleri turunda. Бик нечкә күңелле кеше. Менә суган тураганда гел җылый. Күздән алай җылап җибәрсәм.Ифат абый май салмадың, син майсызгына кыздырасың. Салам. Бәлки син кабыздыңмы инде? Инде метод ысул бардыр, майсызгына суганны кыздырып калган. Кабыздыңмы ни? Бик пис кыза. Шулай икән. Менә ярый әле киегесе чыкмый телевизорга. Ну дөрес туклану турында безнең озак сөйләшеп булыр иде, шулай бит. Минем әле бар аласым киләсен телевидение өлкәсенә, сез бит әле телевизион алып барышларда булган кешеләр менә телевидение, хәзердә без сезнең телевизор эчендә хәзерге моментта нәрсә авыррак, туры эфир авырракмы, ярдә язмада барган тапшыру. Ничегрәк? Мин җиңелрәк, җаваплылык, минуслы, плюслы яклары. Икегез әйтне бу өлкәдә тәҗрибәгез бар. Мин үзем турыдан туры эфирдә эшләгән яратам. Турыдан туры эфир. Чөнки турыдан туры эфир аның эше әзрәк. Эше әзрәк? Әйе. Монтажчысы юк. Монтажчысы юк. Аннан соң тегендә анда бит ялгышлык китсә аны кире. Юк. Тартып алып булмый. Турыдан туры эшләгәндә
kişinin boş miye 200% başlıyor. Onda hatta min elek informasyon yanılıklar programmalarında, analitik programmalarda işledim. Hata tege nişe kişi okuyor ikindi materyalına, nişe kolektif işte kitken hatana mina şu ifir vaktinde tüyüp aladır. Şu an göre tege amdan sonra kaç öyleyse elek hatalarga bir ciddi varıyorlar idi. İkinci günde Jiyip alıp teginden neyse hazırken üstten onda mindidir чиновникның ismini direkt etmesen, должностын direkt etmesen hayran öyle ya. Hazır ol yaptan nişek televizyondan şuna var mı yaş ümitli jurnalistlar dedik mi? Sizin başlagan işlerini devam etüşler, şunduraklar. Var ümitli yaşlar var, lakin benim bugünkü günde mine tatar telinin dürüst söylem. Biz elek söylegen vakitte mine azraq kısarga Benim ayı. Ben başta bu kısasın. İyi. Aha, elek söylegen vakitte. Elek bizni onda ulpat diktorlar bilen işledik biz. Onlar bizni gel tege üretip ko'rsatib gina turalar idi. İyi. Biz onlar Hazır andi yer var mısın ol? Var olar bit elekeye Andi diktorlar. iletişiler gibi. Elekeye diktorlar. Hay eğlendirge bulan. Elekeye diktorlar olar barısı da isen sağ, olar rahatlanıp üreteler. Mene naylandık mana bizning kursçebez tege sizler bir hatırlıyorsunuzdur Marobatlar. İyi. Ekiyetinde. Ekiyet çapa. Mene şol bizning ulanı aşığı ile Marobatlar desek. Çünkü fonda bar tek Marobatlar gına kalgan. Ana gül kursçeler. Niye bu işe? Rolü bu işe mesler bitmiyor. Şol ne? Demek hazırki yaşlarga sayt alasız. Yine kengeş orada bulsa, andi diktorlarga barsınlar, ders alsınlar, ders Elbette. Dostlar ne kadar kağıladır mı diyor? Yok bütün şey yapala yok. Özünü kontrolde tuturga, özünü kontrolde dürüst ol tege internet seni dürüst gerek. Söz basımı ol onu katıldı indi. Kubinde. Pedagoglar işler. Mesela İşte kubinde Daniel en yaxşısı yazı. İlfat abidan soramakçı idim. İlfat abi to'g'ri efir ham to'g'ridan efir narsasi bilan ayriladi? Qayер efir bo'la olmaydi. Qaysi durust? To'g'ridan to'g'ri efir bo'lurga kerak. To'g'ri efirda durust bilmayman. Ayy. İçinde 41'inde to'g'ri efir deb aytdinsen. Men to'g'ri efirga chiqqan yo'q bo'g'ay. Bizning men olib borgan topshiriq har vaqtda da yoziluvda, shunga ko'ra o'zdan. Ya senin televizyonda işlegen vakitlerin var. Çekti bitirge bulan. Nişik beylisin özünde. Tele alıp barışı olarak, televizyon alıp barışı olarak. Televideniyada ishlaganda menga bek qiziqligina proyekt olib borishga to'g'ri keldi. Ne үшін qiziqli? Chunki u ko'ngil ochuvchi topshiruv tugul, fikrli topshiruv. Turli fikrdagi kishilarni chaqira edik bit endi. Shoqtay bahasli bo'lgan vaqtlarda bo'ldi. Ammo lekin hozir u proyektni endi men olib bormayman. Mana ул башка исем белән чыга һәм аны Венера үзегенә алып бара. Кызганыч булмадымы син теге? Жәл булмадымы? Калды бит инде. Дөресен әйткәндә жәл булды. Ни өчен дигәндә мен әле ул тапшырудан теге үземдә туймаган идем һәм ул тапшыру әле үз-үзен теге Нәрсә син әйткәнләр бар ди. Юк, анда икенче тапшыруга катнашырга кастингка чакырганнар. Мен дөресен әйткәндә ул кастингта катнашудан баш тарттым. Чөнки ул тапшыруның миңа ошамады форматы. Һәм шулайрак килеп чыкты. Яхшысы байда эшләрегез җитәрлек бит инде. Аннан башка да. Аннан башка да эшләр җитәрлек. Интернетта да, нары газетларга да язгаланыла. Һәм менә бәлки кемнәрдер хәтерлидер, Кадак дигән бер проект бар иде миндә. Менә шул Кадакны дәвам итәргә тәкъдим ясадылар һәм шуны менә якын арада дәвам итәргә исәп. Инде безнең Россиядә хәзер бит интернет ресурс дибетик интернет ресурс ярдәмендә бик зур акча эшләр, менә сайтлар ансы бер. Хәзер интернет блоглар ачыла башлады. Блоглар сезнең үзегезнең канал ачасыз кимме? Сайт бар инде аңсаңлашыла. Сайт бар. Мәсәлән, безнең безнең сайтыбызда безнең гәҗитнең сайты бар. Ул бик шулай ук кирүчеләр бик күп чит илләрдән, кайлардан гына килмиләр анда. Шушы интернет, телевидение ачырга ниятебез бар. Әлегә Мати Шабудан, Мати Хәл Шабудан. Мен анда карадым, сез газетада булган бөтен материалны алып барасыз. Әйе. Без аны шунда ук Зыян салыр дип курыкмыйсызмы газеткә подпискалар кимерди? Аны без ничек кешеләр укый. Ну, киләдер инде күпмедер өлеше. Ләкин менә анда кирүчеләр без моннан гына укыйбыз диләр. Ләкин кирәк бит ул татарга танытырга кирәк. Үзеңнең нигезне күбрәк күрсәтергә, күбрәк кеше укысын. Әйе. Шуңа күрә кирәк инде ул. Яхшы алайсамы ди сорау,
Менә бу газеталарның, гәҗитләрнең киләчәге бармы? Элек әйткәннәр бит. Менә театрлар бетәшәк, телевидение басып алачак, бөтен яна аннан инде хәзер. Бу газетларны инде хәзер еш кулланмыйлар, аларны инде сирәк куллана башлалар, бөтен кеше интернетта, бөтен кеше планшетта дип. Данил әйтәле син менә. Булат, менә газетлар бетә дигән сүзне мин инде бер 15 ел иштем, 20 ел булмаса. Менә тагын 5 ел гомерләре калды газетларның дип, әмма дә ләкин менә ничектер һаман да юкка чыкмыйлар да чыкмыйлар һаман, әйме? Менә Татарда бүген иң зур тиражлы газетлар 30-40 мең тираж белән чыга. Бу бит инде зур сан. Әле аларга ябылырга бик иртә дигән сүз. Һәм газетларның саны да бик күп бит инде. Нинди генә исемле газетлар чыкмый. Кешеләр ишетмәгән газетлар күпме чыга әле. Һәм аның бөтенсенең әзме күп үзенең укучысы бар бит инде. Су язылышысы бар. Татавай. Әлбәттә, менә әйттеңчә. Театрлар һаман да эшли бит әле. Бетә дип, теге вакытта безнең бабайлар чорында кино чыккач. Кино чыккач. Ләкин гәҗиттә бу калачак, мәсәлән, минем үземә интернеттан мәгълүмат алам мин. Телевидениегә караганда интернеттан күбрәк алам мәгълүматны. Ләкин шушы кагазны кыштырдатып оку. Аны менә шулай. Иң кызыгы шул. Мәсәлән, минем өстенә бал салу, мишкә белән. Бал куеп торырга булса да кирәк була ул. Балык терү. Хәзер төрмиләр инде. Килкине менә шулай төртеп башлый әлбәттә. Студент чакта. Ярар инде без теләп калабыз сезнең гәҗитләрегез озын гомерле булсын дип. Амин. Язучылар саны кими урнату, киресенчә артып торсын. Ягъни инде эш калды безнең хәзер. Булат, син әйткәнең шүлмәк табам мин сиңа дип. Шүлмәк бездә күп беләсез, шүлмәк булса, Фирменный шүлмәкләр үзебезнеке. Үзебез ясаган шүлмәкләрне 4 җитә. 4 җитә. Без монда эшәү инде безнең әле дегустатор киләчәк, мин сезгә әйтергә тотканмын. Тапшыру ахырында безнең бүген дегустатор киләчәк. Казанның бер шәп кенә ресторанның шәп бер шеф-повары ризыкларысын куып карап, кемнеке яхшы, кемнеке беразна барып җитмәгән дип үзенең фикерләрен әйтәчәк. Менә шуны сорамакчыйм. Анда актерлык сәләте бармы? Актерлык сәләте бармы? Актерлык сәләте без сезне бүлмәдән чыгарып карашакбыз. Юк, ул менә теге тәмсез булса. Аның үзендәме? Шырайын сытмыйча гына, тәмсез булса, ләззәт алып, актәмне дип ашый аламы ул? Актер менә шул техник кирәк. Шул тез. Ярар. Данил итләрен сала башлады, ифат абый сигән нәрсә кирәк? Менә ананас саласын бар бит, ананас суы әзрәк икән. Данил ананас. Ифат абый мин бар ананас. Кирәкме? Тагы да кирәк. Ананас суын. Менә ананасы да бар, суы да бар. Ананасын үзеңә бирәм. Ананас үзеңә булыр. Ягъни сез әлегә бу эшләрне башкарган арада без инде тапшырыбызның спонсорларына күчик. Арсу бүлмәсенә һәр вакыт керәсегез килеп торсын өчен менә шундый матур эшләнмәләр белән аларны бизи аласыз. Ушыймы сезгә? Ушый. Әйбәт бит, Әйбәт. Менә аларны безгә Indigo компаниясе килеп урнаштырды. Indigo компаниясе кухня өчен сыйфатлы, оригиналь фартуклар һәм элмә таталар да ясый. Indigo компаниясына зур рәхмәтләребезне белгертәбез. Инде әлеге матур, искиткеч шәп аш бүлмәсе белән безне Центр мебели кибәте тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә журналистлар урамы 56-нчы йортта урнашкан. Центр мебели кибәтенә без шулай рәхмәтләребезне белгертәбез. Я дуслар, берничә минуттан, берничә мизгелдән безнең эш монда кайнаячак, эш дәвам итәчәк. Илфат абый да, Данил да пешерәсен пешереп, кыздырасын кыздырачаклар. Хәзергә тәмле көрәштә реклама. ТНТВ телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Бездә кунакта бүген ике журналист, ике кыю журналист бәтик, Илфат Файзрахманов һәм Данил Сафаров. Бик кыю тоталар үзләрен аш бүлмәсендә баштары сагайып торсалар инде хәзер ияләштеләр. Монда үзләреннән инде рецептларда чыгара башладылар. Хәтта сорамаган эшендә эшли башладылар дип бер ризык урына 3 ризык әзерли бугай инде монда Илфат абый. Старт дип нәрсә булачак безнең? Бу бәрәңге мин моны бик яратып пешерәм. Бик җайлы бәрәңге. Мин әлбәттә аны кабыгы белән пешерәм. Кабыгы белән яңгыйлы кадәр генә ашарга ярый. Базары бәрәңгене ашарга ярый, беренче арганча ашарга ярый. Һәм ул бик файдалы. Һәрбер сүзгә бер киңәш. Менә шуны тәмләткечләр белән менә шулай сибәсендә әзгенә һәм көнбагыш мае салып, моны учакта пешерсәң бик тәмле. Учакта. Монда ашак ягып тормабыз инде бүген. Тукта, Булат ашыкма, ату аның кырыйларыннан мае саркып чыгарган мөмкин. Шуңа күрә астына менә страховка куябыз. Алай икән, ай. Бу чүлмәк белән бергә пешеп чыгарга тиеш. Чүлмәкне куймадыгыз бит әле? Юк әле. Менә Арасын бергәме? Юк, менә шулай, менә икесен бергә шулай куярга. Теге акмас әйнитмәскә. Бар икән, бар мәшәгъдә. Данил, синең хәлләр ничек?
Benim kadar ayıbet. Eğer dukovkanız жылы bulsa. Dukovka жылы, dukovka ısı bizne. Onda Öyle barısında birge. Tokta ısı bulsa ne şartlanmıyor mı şülmekle? Yo, indi şunu. Yok şülmekle İfat abi sen şu mektep sigara yok mu? var. Salkın dukovka koyadırım yani şartlarga mümkün değil. Yok bunda barısı tertip başlar. Daniel azgına mene ırsam biz. Aha. Berenglerini uzatır idi. Men sizga hozir bir to'tor maqala aytdim, har birizga birerni. Boshini aytdim, davomi sizdan. Neyse farazlab qaraysiz. Kelasizmi? İlfat abi sizdan boshlayapsizmi? İyiydi. Aylagiz. Bir jayim to'qmosh bilan narsa bo'lmay, Boş bulmayı. to'y bulmayı. To'y bo'lmaymi? İyi. Evet. Bishli. Osh bo'lmay shu o'ydi, osh endi anglashlar. Bu kishi jilgan osh deb anglar kerak. Daniel. Iya. Nikida birozgina o'xshashroq. Bitqa pishirsang, moyim. Jallama. Moyim jallama yesa moyim. O jallamadan turib. Pishirish uchun moyni ko'p kerak. Yetarli bo'lsin deydi. Taman kerak. Yetarli bo'lsin. Moyim yetarli bo'lsin deydi. Ko'p olarga kerak o'zim bilan. Jallo bir albittalarni asirlarga da kerak. Men buni narsaga chiqib aytam, biklaraqtanroq oldim endi. O'zingga ko'ra. Bu men Daniel turunda ifot etishni ochlanmi shakarimi? Ochlanma bir. Bizning Bars media shirkatina kompaniyasina endi u eng birinchilardan kelgan kishi edi. Men o'zim har qanday 2001-yilda kelsam, u vaqtda Totarjirning endi ikkinchisi o'tgan edi. Yo'qsa ikkinchisi. Daniel Totarjir festivalining endi birinchisini o'tkazganda, shuning boshida turgan kishi deb aytdik. Ham umuman men sendan o'zib tugul, sen o'zingda ortiqroq so'zlayapsan hali. Totarjirning положениyasin Negizlama bo'laydi. Negizlama bo'laydi, negizlamasin. Yozgan kishilarning birisi yo'q. Avtorining birisi desak da bo'ladi. Avtori deb endi aning avtori ul ko'mak ish bo'ldi. Men uni alida xatirlayman. Mana shu qo'llar bilan bo'ladi. Tunlar yo'qlamışa. Tunlar yo'qlamışa. 1999-yilda o'tgan birinchi Totarjirni negizlama yozgan edik. Yetakchilarimiz bilan birga endi albatta ham u vaqtda mana shunday davomli ish bo'lar deb men hatto o'ylamagan edim. Sizlar nechik bo'ldi ayollar? Ana bitni yillik kishilar. Albatta yetakchilar bizning. Hali u vaqtda bunday motor ofislar tugul edi. U kichkinagina bir fotelni xatirlata turgan bir ofis edi. Shunda zo'r xiyollar bilan yangan vaqt ham entuziastlar ham bu ishning endi birinchi festivalning hisoblarida sanab qaragach bu shig'imli ish ekani anglashildi bit endi shulay bit. Zo'r ham shig'imli tovush keltirmay belgili edi sizlarga bu birinchi Totarjir turida. Ham men shunisini istaminim bizning yetakchimizdan Marat Mavludovich Garayevdan xizmatkorlar so'rab qo'ydilar. Marat Mavludovich bu bizga ne uchun kerak so'ng tovush keltirmay turgan ayber deb. Shunda Marat Mavludovich aytib qo'ydi, yigitlar siz anglamaysiz, bu bit davomli ish degani mana 17-chi Totarjirning ishlarga jiynasiz ekan, shulay bit. Endi 17-topqir bilan 17-topqir mana bu misolda endi men aytasi kela mana yaqin qarab ishlavida ham yiroq qarab ishlavida. Mana u kishi yiroq qarab ishlagan ham mana shu ish borib chiqqan. Rahmat. Rahmat ala sizlarga boshingizga turg'ach, shulay aytib Totarjirning ham endi sirrisim kelar hozirgi vaqtda, u vaqtdagi Totarjir, hozirgi Totarjir nindirak yoqqa o'zgardi. Umuman sen o'zing anglashtirani ayta olasan mana. Hozirgi kundagi Totarjir turunda, Totarjir festivali. Sen har doim kuzatib borasың. Seni sahnaga chiqib bo'laklardan topshirganing bor. Totarjirning men endi bunda Bars media shirkatida ishlaganda Totarjirlari bilan ko'proq xabardor edim, show biznes bilan. Anlari ketgach birozgina qay bir jirishlarni tigi eshitmayda qolasan, bilmayda qolasan qay bir hitlarni. Umuman tigi Totar estradasina so'rov har vaqtda da ko'p bit endi. Tanqidda ko'p, ham Totarjir bu yoqdan tigi shulay ko'p tanqid eshitib bit endi. Ammo lekin bu proyekt davlatdan aqsha olmishi, shulay bit o'z hisobina yashab, mana shulay tiribdagi xalqshan bo'luvi bilan butun bu tanqidni tigi yo'qqa chiqarish kerak. Chunki agar siz tanqidlisiz ekan, sizda shunday festival yasay olasiz, davlat yasay oladi shunday festivalni shulay bit. Bu mana yasay olmasangiz, g'aflatingiz endi tanqid bo'la olasiz sizdan deb aytasim keladi meni. Shulay bit. Ishlab ko'rsatay, o'zing ishlab ko'rsat. Ilfot abi. Siz ning fikrini eshitasiz kelar. Totarjir festivali haqida men umuman sizni boshqa konsert choralariga ko'rganim yo'q. Aniq mana Totarjir festivalida men sizni ko'raman. Umuman ol mana Daniel aytdi, hukumatdan bir nima
Әллә нинди фестивальләр, әллә нәрсәләр үткәрәләр безнең салым акчасына. Сез бит мәсьәлә үткәрәсез. Һәм ул грандиоз, менә шундый шоу килеп чыга. Әгәр дә тәнкыйтьләсәләр анда, мәсәлән, кайбер җырчылар миңа ышанмаска мөмкин, сиңа ышанырга мөмкин. Ул бик тәнкыйть түгел. Ул шуңа күрә менә тулайым алганда, әгәр дә бу татар җыры тукталып калса, татар эстрадасы, татар милләтенең ничектер кайсыдыр җире китек сынык килеп чыга иде. Чөнки бу ел сайын була торган тамаша, ел сайын булырга тиешле тамаша һәм менә андагы сәхнәнең моторлыгы, андагы безнең эстраданы ниндидер менә бизәлеш ягыннан да хәтта менә шушы ниндидер дәрәҗәгә күтәрә алган фестиваль ул минем. Бердән-бер фестиваль дип уйлыйм. Бюджет акчаларына миллионнар исраф итеп ниндидер фестивальләр үткәрәләр, нәрсәләр үткәрәләр һәм менә анда җиңгән кешеләр кая саңалар. Һәм аларның ни? Менә сезнең үзегездә җиңгән кешеләрегез менә татар радиосыннан төшми, башка. Шуңа күрә бу фестивальгә карата, татар җырына карата, әгәр дә кемдер тәнкыйть ясый икән, эшләп күрсәт. Инде шулай дип уйлыйм, җыйналар инде бер була торган проект оештырганда. Ләкин бит аның башта нигезләмәсе бар, базасы белән нигезләмә димме? База булдырга кирәк. База продюсерлык үзәк инде эш эшләгәндә ул бит барысы да тулайым бер организм булып барырга тиеш. Һәм әле шунсында Кемнәрдер хәзер Нидерландда бер фестиваль үткәреп алалар да, белмим, ничек шаккатырмашылар, ничек анлатсын, киләчәге булыр дип Бу уйлыйм. фестивальнең күбесен минем уйлавымча акча ничектер хезмәт, акча эшләү өчен иштирак итәләр. Шуңа күрә менә бит безнең теге җырчыларыбыз нидер Мәскәүдә җиңеп кайтты. Ничек фестивальләрдә алар җиңгәннәр. Шуңа күрә бу яктан Фәрин дип әйтергә кирәк. Шул менә TMTV телеканалында да минем әйткәнем бар. Әгәр дә хәзер бит издә телеканал пульт белән генә утырасың бит инде. Әгәр дә шунда федераль каналлар белән, әгәр дә мин татар телен белмәсәм, аны федераль каналлардан аермасы юк. Андагы яктылык, төс, андагы теге композиция, дөрес куелыш. Фәрин. Рәхмәт. Һәм әле минем әйтер сүз калган икән, Татар җыр турында. Татар җыр турында, аны тамашачылары бик күбелешен күрмиләр, шулай бит. Менә җиңүчеләрне бит инде тәбрикләр өчен дә мин чык каладым, шулай бит. Менә анда чыккан алдыннан сиңа бер кеше куялар, име ул сине карап йөри. Кайда син йөрисең пирамидада, кайсы җирдә? Анда бәдрәфкә китсәң дә син артыннан чыга. Ягъни ул сине бөтенләй дә күзеңнән ычкындырмый. Һәм син чыкканчы синең башта үлчиләр микрофонның стойкасын, име бөтенесе менә шул бик күп вак нечкәлекләр, алар барсы да менә 17 елда, менә 16 ел дип әйтик инде узганын карасак, менә 16 ел буе менә шул нечкәлекләрне сез теге ювелирлар сыман бөтенсен эшләгәнсез инде, шулай бит. Һәм менә ул әйбер бик хат сизелә. Yani bir күп сөйләштек, безнең эшендә алып барасы бар бит әле. Пешерәсе дә бар бит әле. Бит әле моны пешеп чыгасы да бар. Данил, сине чүмәкләрен сатабызмы инде без пешкә бүген? Духовкага. Менә алар хәзер булды. Инде ашып килә башлады кебек. Хәзер әзгенә. Там нистә чыга башлады, менә бу яктан бигрәк там да әйтләр. Рифат абый, Мин хәзер фасольне пешерәсем бар. Күкәй пешергән кабыз. Ул да кирәк икән дип, ансы нәрсә кирәк булды? Бу нинди рецепт? Бу баклажанга эшлек алыр өчен, ясар өчен кирәк. Баклажанны без үзен ишетәбез. Кыздырабызмы? Аңа майонез ясап, аны хәя кыздырып аласы бар, бер табак кирәк була. Тамам. Күптән безнең тапшырыбызда 4 комфорканы даими бер юлы кулланганнары юк иде. Ифат абый, менә Моны алыштырыйк аны. Урыннарымы? Кирмәсе тегендә куйып. Рокировка ясап алабыз шулай. Ифат абый, юрак булырга кирәк. Кухняда бит осталыгым юк минем. Кайсы бер әйберләрне онытырга да мөмкин. Үзең осталыгым бар дисең бит, әле сез бит авылда әле авылда торам дидегез. Авылда шундый Арча районы. Түбән Ора авылында. Туган үскән авылда. Туган үскән авылда әнинең нигезендә йорт салып чыктым. Агачтандыр инде ул. Әйе. Агач йорт. Җәй буе шунда. Җәй буе да, кыш буе да шунда әлегә мунчасы гына әзер түгел. Ага. Аны алга таба шунда кайтып төпләнергә инде. Исәп. Ишеткән идем сонда гомумән авыл бәйрәмнәрен оештыручы бер инициатор дип урам уеннары инде анда. Төрле урам концертлары оештырабыз. Ел сайын әйтер, безнең бу урам 70 иле хуҗалыкта.
Рифат абый, сіз сөйлей тұрыңыз, яме, біз шүмлеклерін атабыз мы? Урнаштырыйга яшәү. Ел сайын шунда урам касетлар иштирабыз. Һәр урам безнең мәсәлән сыер урамы дип атала. Анда Нинди урам? сыер урамы. Безнең авылдан, безнең урамнан сыер көтү җиргән. Менә шунда сыер урамы концертта башлап җибәрә. 10 кеше, 10 хуҗалык анда яши. 2 сәгатьлек концерт. Аннан соң башка урамнар көнләшә. Менә безнең урамда кыймык бәйрәм үткәрдек. Кешеләр үзләренең кыймыкларын күтәреп киләләр дә, аларга призлар бирәбез. Кирәк юк. Призлар бирәбез. Аннан соң шул призлар, шул кыймак белән сыйланабыз. Дугалар укып. Бу Масленица бәйрәменә җавап бәйрәме. Шулайдыр да мөгаен. Аннан күрше урамда палау бәйрәме үткәрделәр менә. Сөйләнгәр. Хәзер инде сез киңәш белән чыктыгыз, тагын бер урамга сез бәлкем шашлык бәйрәме оештырасыз дип. Үзләре җайларын сайлап алганнар да кыймакка, әйме? Күрше урамга да палау, тигез шашлык. Без хашлама бәйрәме оештырасыз. Безнең урамда безнең авылда Кабак урамы бар, элекке исеме Таубашы Кабак булганында. Теге Иван Грозныйлар басып алганнан соң һәрбер татар авылында теге Кабак рубишлар кашканнар. Һәрбер авылда, безнең авылда да ачылган. Менә шуннан Кабак урамы дип кирип калган исеме. Кабак була инде, Кабак. Кабак. Бу татар аны халык белми дә, Кабак белән бәйле дип уйлый. Шулай дип уйлыйм. Авыл дигәнне безнең Данил шәһәр егете булуына карамастан, әнисенең авылына кайтып җиреп, анда да төрле эшчәнлек күрсәтеп җириләр икән бит әле. Кыскача авылның сайтын булдырганнар. ВКонтакте группасы бар. Әле мин Данил бераз нәрсәгә генә игътибар иттем, ул сайтны кирип карадым минеме. Менә анда бер ашламый инде мине, берне әйтергә тиеш. Bütün kişi kursun için deyip, avulga yardım etmişler deyip, bütün isimlik koyganlarında 1000 сум bergen, kimdir 2000 сум, kimdir 200 сум, kimdir 500 сум. Andi bir kirek mi olgun mu? Çünkü yaşlılık işe suğa saldılar bitinde. Kişi bilmese de balık bilir dedi. Andi bir kirek, çünkü ol... Kürseti bir şey ol bitinde, riya özüne. Ol şunlukta sadaka tugul, ne için degende ol avulun fondu var, avulun kirek yarakları bulsa, кешеләрне шулай иттереп авылга кайткан вакытта акча ирекле рәвештә, һәм ул ни өчен сайтта куела, чөнки бөтенесе дә үтә күренмәле, бөтенесе күренә, күп акча кергән, анда керемнәр дә бар, чыгымнар да бар. Гадәттә бит менә акчаны ни фондка бирәсең, ул кая киткән акча белмисең дә. Анда бөтенесе дә менә хисап белән, калькулятор белән санап карарга мөмкин. Шуның өчен генә булса, мәйле түгел. Менә мактан өчен монса акча биргән, моны хәтле акча биргән дип. Шуңа күрә ул яктан теге бөтенесе гадел эшләнә. Менә хәзер бар, башка сорау юк инде. Ул авылга еш кайткалыйсызмы? Авылга еш кайтабыз, кышкыларын инде кайтып булмый, җәй көне даими рәвештә авылга кайтабыз. Багубистәс районы, Яншык авылы, кичкенә генә авыл, әмма бик маленький, но бик гордый дип әйтәләр бит, шуның кебек кичкенә генә, әмма эшләгән эшләре дә күп. Ya dostlar, тәмле көрәшебез инде безнең ахырына якынлаша. Шундый тәмле исләр чыкты монда хәзер. Бөтен нәрсә пешеп тә чыкты, бөтен нәрсә кызы да кызасы кызып пешеп. Гарнирны сүндереп куярга кирәк хәзер. Үзең гарнир булдымы? Әйе. Рифат абыйның баклажаннары хәзер. Бу сыңлы баклажан, аның майы салкасын өчен салфетка куябыз. Данил монда бераздан инде себетеге агачтан гадәттә кисеп фигуралар ясар. Ул яшелчәдән, кишелдән нәрсәдер ясый монда. Данил башында чөнки аның эше биткән ярлык салаты әзер. Рифат абый. Булдымы монда бар? Булды. Хәзер әйбәт табалармы? Әйбәт табалар. Тапшырыбызның спонсоры, генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге искиткеч табалар ярдәм итте бүгін. Һәрхәлдә бик күп ярдәм итте Рифат абыйга ризыкларны әзерләргә. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча бездә Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлы өчен әлеге заманча савыт-сабаларын сез интернет кебек ташыдаларга мөмкинсез. Кукмара металл заводына без зур рәхмәтләребезне белгертәбез. Шулай ук арчы бүлмәсенә керәсегез килеп торсын өчен аны шундый матур эшләмәләр белән бизи аласыз. Һәрхәлдә безнең арчы бүлмәсен бизәде Indigo компаниясе. Indigo компаниясе кухня өчен сыйфатлы, оригиналь фартуклар һәм элмә такталар ясыйлар. Indigo компаниясына без зур рәхмәтләребезне белгертәбез. Гомумән алганда әлеге матур, сыйфатлы, шәп аш-су бүлмәсе белән безне центр мебеле кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә. Журналистлар урамы 56-нчы йортта урнашкан центр мебеле кибетенә мөрәҗәгать итегез. Аларга шулай рәхмәтебезне белгертәбез.
Ya indi bizning bütün narsa hazır bit, şulay bitmi? Hazırmı? Әзер була язып. Ифат абай, Менә мысы әзер. Булганмы? Менә монда хәзер шушы ананаслыгына саласы да Әзер. кысар кимегәй. Салып та нишә дә булды? Аннан соң 10 минут тотасы. Тутыра кирәк. Нәкъ bizim белгеч килгәнчә әзер булып бетәчәк бу. Шулай бит. Салатын син салат булмый ни булды? Юк, мин Салат урынына? салат урынына аны баклажан бетереп, исенә менә шушы Йомырка. соус белән йомырка, майонез, сарымсак, шуны бутап, туз салып, тәмле Пешерәсеңме син аны? Төрәбез. Һәм эш бетте. Данилның эше инде күптән бетте. Ул Собол җәй яисә җәйне сагынып килгән. Әле бетмәде Бик күрсәтмә. матур. Бу шуны гына Бик сорап. катлаулы салат әзерләде. Дуслар, хәзер Илфат абыйны да Данилны да сатабыз башка бүлмәгә. Чакырабыз белгечебезне. Ул сезнең ризыкларны кабып карап үзенең фикерен әйтәчәк. Һәм инде кайсыдыр якка беренчелекне биреп, кайсыдыр якка икенче почетлы икенче урын тапшырачакбыз. Бәлкем тигезлек билгесе куяр. Булат, син анда күрмә актерлык сәләте турында, тест турында. Актерлык сәләте миңа искә төшермен. Хәзергә барыбыз да тәмле көрәштә реклама карыйбыз. Dostlar, tapşırığımızın degustasiya vaqti kelib jetdi. Hem her vaqtda qışda kelib jetdi bizning yangi Marokko restoranlar shiltari şef-повары Ilnur Gimayev. Ilnur, Сәлам булат. Хандарыгыз ни хәл? Ярый хәлләр бүген бик яхшы күреп торасың. Нинди генә ризыклар юк бүген. Тәлинкәләр мул. Ризыклар, тәлинкәләр. Ирзатлары пешергән ахыры. Ирзатлар әйе. Син сервировкадан күрдеңме? Ул күп итеп салгаш. Жәлләмәгән. Зәлләмәделәр, юк. Юк. Ilnur, әйе. Традициябыз ничә? Әйе. Башлыбыз бу яктан. Иригетләр икән белдең инде. Ризык әзерләгәннәр бит. Бу бәрәңге гарнирга гына әзерләнде иде. Айрым. Монда гарнир әйе, әрәм калмасын Әйе. кертеп. Фольгага төреп духовкада. Закуска мысы. Бу салат урынына Ага. кебегрәк. Ярар. Инде бер кавымлык. Шушыннан тынабыз соң. Әйе, шуннан тотмысан да була. Менә бу баклажанны кыздырып салалар нисен беләсең? Баклажанны ашагандар, аны кына куярбыз. Ярар. Баклажан içinde бар үзенең. Әйе. Карыйм әле. Татар карамыша шаммасы тот карамыша. Ярар, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Син ашап карадыңмы соң? Юк, монсын юк. Шуны ашап карам. Төшендерсен. Бу пешкән йомырка, сарымсак, майонез, Тәмле булганмы бу? массага китереп. Тәмле булган. Ярар, миндә калып карамыз соңрак. Тапшырып беткән. Мынсы икенче ризыкмы? Ит, бу итне ананас белән пешерде ул, баллы рецепт. Мин үзем алай ашамыйм битти. Гомумән итендә бик аз кирәк ашыйм диде ул. Ит сыйрыйдымы соң? Сиритәй. Ананас белән баллырак, татлырак бер ризык дип чыгара тиеш. Суганын да кыздырды, кишерен дә аерым кыздырып, озак кына вакыт томалап пешерде әле ул аны. Ите пешкән булырга тиеш. Ите пешкән? Монсы инде гарнир. Гарнир. Яшел фасоль. Әйе. Фасоль. Ризык тәмле? Ит әзрәк кенә катырак. Булай Или мин калып карадым иде. Сакаты түгел иде. Ярар, синең фикерең булды бит. Мен әйтергә тиеш түгел идем. Ярар. Монсын инде бәрәңгесен кабып карый. Әйе, бәрәңгесенә калып карайм. Әйе. Помидорларын. Чөнки ул бәрәңгене ди менә барлык ризыклар арасында менә иң еш пешергәне бәрәңге. Авыл җегете инде. Әйе. Бәрәңгене яратам. Әле кабыклы булса ул бәрәңге тагы да шәбрәк булыр иде. Ләкин аңа чист тартылган бәрәңге биргәч, Бәрәңге пешкән, тәмле. Чуть кенә тузы юк. ул гомумән дөрес туклану яклы кеше. Тузсыз ашы. Тузны да мин гомумән бөтен ризыкны да тузсызрак ашарга тырышам. Кирәк туз кирәк кеше үзенә күпме кирәк Сирек ашарга була, да анысы бәк дөрес сүз. Бәт. Ярар. Менә бу син инде кишер белән фасоль дип аптырамыйм. ТК хәрефләр бу тәмле көрәш дигәнне аңлата. Алай икән алайса. Рәсем ясап куйган. Рәсем ясап куйды. Рәссам. Рәссам. Әйдә салаттан башлыйбыз инде. Салат, кыяр, помидор салаты инде ул җәйне сагынып дип атала. Иң катлаулы салатларның берсе менә. Иң катлаулы? Моның хәтле катлаулы салат ясаганнары юк әле. Бик күптән, Ярар, куып карыйк инде. әлбәттә. Тәмле. Тәмле инде. Кыяр, помидор салаты ничек тәмле Монсын булмас. миңа ашып куйдым әле булат. Әйе. Соңсын дип әзрәк. Менә кайнарга да бар. Я бик кайнарын тиме. Син мине кала дип алма. Так, Илнур, әйдәм сиңа кашык бирәм моны ашы. Кошык бу ризыкка әйбәтрәк булыр. Чөнки шулпасы да бар. Ярар. Әйдә, син башта калып кара, әлбәттә нинди итләр икән. Нинди ит икәнен. Нинди ит?
İtten hazırlangan eyle. Kozum urdak mı var iken ko'raman. Молодец. Ilnur Gimayev. Zo'r bilgish. Ilnur gash turmaymisan, ulanib, uyga batqash men desa. To'xta endi. Birisi bo'lmagandir deb o'ylab boshladim men. G'alamat bo'lgan bu. Shunday ta'minlayapsiz. Sulaymani Biz tomoshachilar ekan. Shuni ta'minlab boshiyo butun rizqni deydi. bik tamli bo'lgan. Mana bo'lay bo'lgan. Oh! Yarar ayda o'rtaga aytdik-da endi. Men hali o'zim proba jasamadim ama. Ya. Bugungi tamli kurashda rizqlar mo'lgan. O'zlari g'odigina bo'lsa-da bik tamli qilib yasaganlar. Turishdilar. Videogacha. Shunga ko'ra onda bir qatnashishning ustunligi ko'rinmay, shunga ko'ra tegildi deydi. Shulaymı? Hayır. Eybət bitindi bu. Bik yaxshi bu. Bu bik yaxşı oldu bu. Hayır. Biləsən bu tanılğan jurnalistlar. Sulaymani Televizyon alıp barışlarda indalar. Alar gazet çıkarışlarda. Bunda bizning gazetasi bosh redaktori, Nahariri Hamidanın uyushtiruvchisi İlfat Fayzrahmanov bo'lsa, İlfat abi deb aytamiz zaman. Bu yoqda matbuot.ru saytining xo'jasi, shulay televizyon jurnalist, human jurnalist Daniel Safarov. Yara. Молодцы. Dostlar, bugün bizning bilgish rolida, bilgish ham degustator rolida Marokko restoranlar shiltari shef-poveri Ilnur Gimayev. Ilnur, rahmat senga kelganing uchun. Yarar. O'zingning bayonini aytganing uchun. Rizq kutib qolamiz. rizqlar bugun shundan da bik tamli bo'lgan. Shunga ko'ra. Молодцы. Chaqiramiz. İlfat abinda ham Danielni da. Haydas. Ya İlfat abi, Daniel. Keldi o. Keldi de rizq arasında qo'yib qaradi hatta. Bizning bilgisinde aytdi. Diqqatga so'kdi. Fikrinde. Elekti endi bunda. Eng birinchi mana bu rizqni qobimliq deyman. İyi. Sakkiz qobimliq. Ol Qo'yib qaradi. Shepti. Tekindi. Shuni aytamiz, shunday ebat bo'lganda. Iskitkash. 5 yili. Kitanda. Ketmayman mana bunda qolib hozir. Anlasın itni qo'yib qaradi, it birozgina qattiqroq tunda. It birozgina qattiqroq. Ne topladım, tutmak için. Men qo'yib qaradim. Qattiqroq yo'q. Kort seyri. Bilmayman, ya seri qort, ya bilgishi bilmayman. Qayerdamasın? Menga qolsa bir yetmasa da 3 minut yetmagandir. Iltarak olgan bizlar 3 minutda. Fasol, pishgan, tamli, barangi, tamli. Nasıl o'zimizning kolxoz shaynan. U yarata oldi. Bilgish ham yarata. Do'stlar kelganda hep yana shulay. Bit yaxshi bit tamli bo'lgan. Bolg'anlar beylanirlik o'rni yo'q. Bunda ozgina u beylan o'rni bo'lsa da itning birozgina qattiqroq. Shug'ina ayt. Ilfatabi, yurmaysanda bo'lar. Hozir endi Шедеврларга көчтүк. Danielning eng qatlovli salatidan boshladim mana bunda. Onu resepti kerak edi. Bilasizmi, g'odilikda deb buyuklik deyapti bir chaqda, bilasizmi? Shunga ko'ra qo'pira so'radim. Eybat, tamli. Bu bizning barangi kibi kerak edi. Itten so'ng aybat, itten so'ng. Yo'q, boshqa salat. Ondan so'ng sening bir shimlikni oshqa shu oshlig'ing oldi. Endi bir siyasi bunda de, qozma o'rdakmi iti bor dedi. Qo'yib qarabas, iskishlik qattamla bo'lib turib, ko'rsatdim mana qo'limdan, xatim bor, shunday turib. Shunday shatdi mana bu rizqni. Исключительно tamli bo'lgan. Qattimisiz? Medal qaya? Medali bor. Fatavay. Sizning qattim, bu qatlovlik bo'yicha sizniki baribir bunda. Qatlovliroq edi, bu salatni turab qo'ygani qaraganda. Barangidan boshqasi. Men onu o sizni bir sizde aytmadim manda qo'yadir. Mana bu yoqda ustundirakdir, bu yoqda deb. O'zingizda qararsan nima? Bu xotin meni uyga kiritacakmi hozir? İlfat abi, manda tegizlik belgisi sizning. Menda ikki qatnashuvchilar birsini esdan ko'tara olmayman deb. Shunga ko'ra ikkisida tegizlik belgisi, ikkisida jinguvchi, ikkisida молодцы. Ikkisidan oshar. Bir tegiz. Qutlayman ikkingizni da. Rahmat. Amin ikkingizga da bo'lak bizning topshirig'imizdan general sponsorni. Siz tegi ikki madingiz kerak, sizlar. Ishimiz hozir xotin bilan baylanmasayni Xotin tanqid ketgan edingiz kerak. Pishirigiz İlfat abi. Pishirigiz rahatlanib pishirigiz mana bu isikki shap taboladi da qizdirig'iz pishirigiz. Mana sizga. Rahmat yovsin. Shunday yo'qtaba Daniel senga da bor. Mana Bizu rahmat, big shop. Mana qo'llanib element eskin men muzeyda g'ana tutarmiz. Ijagimiz insanın korobkasini muzeyda tutamiz, atabasin qo'llanamiz. Tag'in kelersiz, tag'in beramiz. Rahmat. Alloh bersin. Ya, sizning bilan bek ko'ngilli bo'ldi. Rahmat chaqiruvni qabul etib kelganingiz uchun. Hali tag'in uchrashib qo'yasiz. O'zingizga big rahmat. Retseptlar.
Sizden bizge köngülde buldu. Mesela min temne oşarga yaratam, lakin bana etkenimse, sizle etkenimse her vakti da selamet oşarga. Tırışam selamet oşar yaklı. Hem sizin reseptleri bilen bizim tamaşaçılarımız, okuşçularımız da öğrenip selamet oşarga, temne oşarga öğrenirler deyip mi? Bilsin Xuday. Daniel sizin tileklerin. Sizge big zor rahmat çakırganıгыз için. Mında aşağı pişirden bigrak bir очрашу урыны көңелле булды сөйләшергә. Шулай ук Илфат абыга кушылам, ашавыгыз һәр вакытта да сәламәт булсын. Нәрсә ашагызганыгызны карап ашагыз, газеталар укыгыз, интернет сайтлар караштыргалагыз һәм бәхетле булыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә чакырды калды килгән чактан бер кат. Эшегезгә зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Газетага язучылар саны күп булсын. Интернет сайтка күненә 10-ар, 20-шәр, 30-ар мең кеше керсен. Җитсен хәтта 100 меңгә дә. Инде безнең телевизион тамашачыларыбыз да көннән-көн арта барсын. Тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне ТМТV телеканалыннан һәр даим күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Пока.